Dünya Studiyası yakınlaşıp kelgen din ehilleri forumuna әзірлік турындагы әңгәмәсен дәвам итә. Анда катнашалар Бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Ринат Вәлиуллин, Казан Нуры мәчетенең имам хатибы, билгеле дин эшлеклесе Рөстәм хәзрәт Зинуров һәм Татарстан Диния нәзарәте каршындагы Озан радиосының хезмәткәре, мөхәррире Айназ Мөхәммәтҗанов. Din ehillerinden tara big zor eliş. Mine bu yönelişte uz üzerin jellemişe, mine fidakarlık debeyteler, mine şu fidakarlıkını kursetu. Renat Efendi mine bu nişikrek tıra, mine bu proporsiy Tatarlık hem Müslümanlık, milli uzan hem etnik uzan bilen hem dini uzan arasında belirleniş var mıydı? Hazır devlet programısı var, milli uzan boyunca hükümet çaraları da var. Bu uzun bulup kalır için karşılık yok. Bu Tataristan'da her halde onda bir yok bit. Anindi tendensiyası buna. El konuda taptanabız mı? Barışıgınabız mı? Efendim, bu şirafta qabattan şuşa 5 yıl oldan qoyulgan maqsadlarga qaytarga керек, hem de şularning mana siz qo'ygan so'rov bek aktual so'rov, narsalar o'tildi, hem de narsalarning o'tisi bor deb. Bilgili, shundan da o'tilgan ayberlar endi ko'p. Chunki diniy topshiriqlarimiz bor, diniy kitaplar chiqaruvlar, ular borsida mana 5 yıl olda qo'yilgan rezolюцияларда ясалганнар edi. Шулай үзәк телевидениедан алып бару тапшыруларына, радиога чыгару тапшыруларына, хәтта инде махсус дини безнең радиоларыбыз килеп чыкты. Ягъни резолюциялар күпмәдер үтәлә баралар, һәм дә яңа бурычлар куела булалар. Тәрәккыят бар инде димәк. Тәрәккыят бар, һәм дә булмыйча кала да алмый, чөнки ул булырга тиеш. Шуның белән бергә караганда, менә бу форумның вазгыятен шушы резолюцияларга гына бәйләп калдыру бик мөһим дә түгел. Чөнки сез карагыз, революция хәтле 5нче елгы, 16нчы елгы мөселманнар җыеннарын алар глобаль ракурста бөтен милләт проблемаларын хәл иткәннәр һәм анда кабул ителгән карарлар нигезендә милләт үзенең үсеш стратегиясын алган. Әмма ләкин безнең форум әлеге халәткә менә андый бер кичкә әйләнеп бетә алмады. Бәлки ул безнең үзебезнең гаептер. Милләтнең иешү мөмкинлекләренең шундый булуыннан торадыр бәлкем. Менә миңа шушы үзебезнең Кырым татар кардәшләребездән бәйләп күрсәтәсем килә. Менә алар үткәргән Кырылтайның карарларын алда инде бөтен халык сорый. Карар кабул ителде, нишләп ул карар үтәлмәде дигән нәрсәне нәкъ халык үзе күтәрә һәм дә халык катнашмаса беренче процесста бармы инде? Һәм менә шушының бер мисалы гына. Менә без узган ел шушы үзебезнең форумыбызда эшләдек концепция, милли үсеш һәм дә дин концепциясын эшләдек. Ул безнең матур гына брошюра килеп чыкты, без аны махсус бастырдык һәм үзебезнең барлык 900 имамнарыбызга тараттык. Интернетка куйдык һәм халыкка мөрәҗәгать иттек. Менә шушы концепцияны тикшерегез. Киләсе елга инде без аңа үзгәрешләр менә шушы 1-2 ай эчендә керттербез һәм дә сездән тәкъдимнәр көтәбез. Нәрсәне камилләштерергә кирәк, ничегрәк иттереп карарга кирәк һәм дә нәрсәләр өметләнәбез тагын дигәнне. Ни кызганыч, халык битараф булды. Шул ук имамнарыбыз да битараф калды, шул ук бүтәннәр дә. Ягъни без халык бу эшкә тартылып кирип китә алмады. Менә шунысы бик каты кызганыч. Әмма ләкин без менә инде хәзер быел шушы концепцияны яңадан күтәреп чыктык. Ул концепция буенча һәм аның үтәлеше буенча без махсус инде бер основной доклад булачак. Иншалла без аны хәзерге вакытта әзерлибез. Һәм әйтергә кирәктер, ул концептуаль үсеш мәсьәләләре безнең өчен бик мөһим. Һәм сез әйткән шушы программалар буенча караганда, анда да тегәл пунктлар билгеләгән. Һәм концепциядә дә бар тегәл пунктлар. Ничегрәк иттереп без үсәргә тиеш, 5 елдан без нәрсә күз алдына китерәбез, 10 елдан без кайда барып җитәргә тиешбез дигәнне. Һәм менә сез әйткән шушы милли мәсьәләләрнең дини аспекттан китә баруын без күз алдында баралар. Монда каядыр еракка барып тору, регионнарга бару кирәк түгел, чөнки безнең кайчакта уже Казаныбыздагы мәчетләрдә җомга намазларын рус телендә алып бара башлау, турыдан-туры монда милли мәсьәләләрнең бу аспектта икенче планга кала баруын күрсәтеп торалар. Һәм имамның бик җиңел генә аңлатмасы, миңа җомга намазына килүчеләрнең күбесе татар телен белмиләр. Әмма ләкин миңа мәчетемә керем кирәк, шуңа күрә мин хәзер аларны үземнән читләштерә алмыйм, шуңа күрә мин рус телендә вагызны алып барам ди. Ягъни бу очракта да имамның матди халәтен үзенең кайгыртуы беренче урынга килеп баса. Һәм шуның белән бергә менә ул турыда хәзер инде күп кенә аналитиклар да яза башладылар. Халыкның мәчеткә садака бирү һәм дә мәчет белән эшләүе кими бара. Бу нәрсә белән аңлатыла һәм дә нәрсәдән килеп чыга? Менә бу мәсьәләләрдә безнең барыбызны борчырга тиеш. Катлаулы монда бәхәсләр чыгарга да мөмкин, намус белән тотынса. Менә хәзрәт сез бигрәк тә яхшырак беләсез инде, булды бит тидылар, намазны да тидылар, җомганы да тидылар, мәчетне дә тидылар, сүттеләр,
Нәрсә генә булмады. Укытулар да туктатылды. Инде хәзер укытулар бар. İslam Üniversiteti, medreseler var. Meşitler tüzüldü. Hazır az mı kupma degендей imam hatiplarga, iş hakları, meşitlerge devlet kupmadır derecede kommunal hizmetlerinde tüylüler. Bu kireginde şulay bir kaygırtı arttı. Elemeydim eden balası şol tıygan aybirge gine umtulam iken ol. Kaygırtmaganda gına özü elle silkine başıgen. Nindidir bir иждивенец, nindidir bir şunday kişiye aylanam iken. Sizde neydi tesir kala sizden buna bu? Күпер Millennium Күпер кырыйындагы мәчет янында нинди тенденция сезнең халыкның мөнәсәбәте хәзер мәчет матур имам әйбәт дип игътибарлары дингә мөнәсәбәте начарламадымы һәм башка мәсьәләләрдә. Мен әйтер идем, менә җомга намазында гаетләр турында әйтмим дә инде. Җомга намазында хәзер бездә урын җитеп бетмәве үзенә карата бер күрсәткеч, үзенә карата бер бәя. Мин үземне дип әйтмәс идем, минем белән бергә хезмәт иткән Алмаз хәзрәтнең, Дамир хәзрәтнең һәм гомумән мәчеттә хезмәт итүчеләрнең эшләренә, хезмәтләренә карата булган бәя. Әйтеп киткәнемчә тагын кабатланам, гаит намазында гына түгел, бәлки менә җомга намазларында җир җитеп бетмәве. Ягъни хәзер без намаз укый торган җирне киңәйтүгә дучар калдык. Менә хәзер безгә киңәйтергә кирәк аны. Аллаһ aşkına хәзер бу хезмәтләр эшләр барыла. Безнең мәчеттә дип алсак, Казан Нуры мәчетендә кем күбрәк? Татар җегетләре күбрәкме? Үз халкыбыз, башка милләттә кешеләр күбрәкме? Әйтергә кирәк, татарлар әз түгел бездә, Аллаһ шөкер. Яшь, әлбәттә баралар, төп Казанда туып үскән җегетләр бар, районнардан кайтып, яисә районнардан күчеп, хәзерге вакытта Казанда эшләп, хезмәт итүчеләр, укучылар һәм шул ук вакытта урта азия кешеләр дә бар. Юк дип әйтеп булмый. Ләкин күбесенчә, әлбәттә, Аллаһ шөкер, җомга мәсьәләсендә мин карыйм, җомга мәсьәләсендә. Җомгада әлбәттә татарлар бик күп бездә, бик күп. Ләкин бу моны белән хәзер тынычланырга дигән сүз түгел. Әлбәттә, эшләргә, хезмәт итәргә тырышырга кирәк. Мин әйтер идем, менә беләсезме, бөтен мәсьәлә бит мәчеттә генә түгел. Менә киңрәк алсак бу мәсьәләне, мин әйтер идем, буларның менә татар халкының татарлыгын, менә милли мәсьәләне саклап калыр өчен шул ук вакытта әлбәттә динне, чөнки мин берничек татар халкын диннән аера алмыйм. Күз алдыма аны китерә алмыйм. Минемчә Мәрҗани хәзрәтләре дә, Ризаетдин Фахретдин хәзрәтләре дә без күргән әз генә булса да безгә дә үләкте Әхмәт Зәки хәзрәтләренең, Абдул Хәбир хәзрәтләренең дәресләре, алар да татар халкын диннән аерым, яисә динне татар халкына аерым күрә алмаганнар. Менә мин дә аны күрә алмыйм. Шуңа күрә бу мәсьәләне мин башлар идем, беләсезме, менә авыллардан. Авыл ягын саклап калу, авылларыбызны саклау. Бу бәлки киңрәк бер, бәлки глобаль масштабтадыр бу мәсьәлә. Ләкин минемчә бик зур тәэсир кылыр иде менә шул татар авылларын саклап калу. Яшьләребезне саклап калу авылларда. Татар авыллары бетмәсә иде. Татар авылларында хуҗалык кимеп түгел, артып барса иде, Аллаһның рәхмәте белән. Бу турыда хөкүмәт органнары менә Татар конгрессының авыллар җәмгыятендә, авыллар форумнарында да сөйләшүләр бара ул. Менә ничектер менә кемдер үрнәк күрсәтә һәм аның артыннан баручылар бар, бармаучылар бар. Менә шул ниндидер уртак йогымсыраган сазлык бар ул. Бөтен җирдә, бөтен тармакта да булган инде ул. Менә имам хатиплар категориясе. Сезгә Рөстәм хәзрәт җайсыздыр башка имамнарга бәя бергә. Менә сез егетләр, ничек менә имамнар бүген элек менә 1-2 ел элек кем Сәгъдтә укыган, кем теге як, бу як, үзебезнең традицион булмаган имам булу, эшлекле булу, талантлы булу, һәм аның әле башы дөрес булу. Россия шартларында, татар шартларында яшәргә әзерлек булу дигән максаты бар. Ничегрәк торамыз? Менә монда без бик кызык сорау бирдегез, безнең имамнарыбыз бүгенге көндә ниндиләр алар дип. Менә мин шундый бер күзәтү кичерәм. Бәлки дә менә Тукайларның заманы кире кайтып җитә башлады. Ни өчен дигәндә без хәтерлибез, Тукайлар, Әмирханнар, ниләр безнең дин эшлекләребезне, имамнарыбызны, ишаннарыбызны тәнкыйтьләп, алардан көлеп язалар иде. Әмма ләкин ни өчен көләләр иде? Чөнки аның өчен урын бар иде. Бүгенге көндә дә менә карасак, безнең яшь имамнарыбыз арасында, соңгы вакыттагы имамнар арасында төрлеләр, бик төрле алар. Кайберләр ихластан тырышып, анда дин өчен белемсез һәм кымсыз имамнар һәм ялкау имамнар бармы, юкмы? Бүгенге көндә беләсезме, белемсез имамнар юк диергә була. Әмма ләкин
менә комсызлык, анда матур тормышка Шәхси омтылу, мөнәсәбәт. шәхси мөнәсәбәт, аннары ничектер теге динне ниндидер бер дөньяви үзенә дәрәҗә ирешү ысул итеп кулланучы имамнар барлыкка килде. Ягъни бу инде теге менә бу имам шундый дип әйтүем түгел, әмма ләкин бигрәк тә яшь имамнар арасында әз генә популярлык килә башлагач, әз генә анда кулларына акча керә башлагач, бөтенләй башка төрле үзләрен тота башлыйлар, бөтенләй үзләрен зур шәхесләр шикелле, үзләрен милләтебезнең аталары шикелле тота башлыйлар, ниндидер бер зур агайлар шикелле. Әмма ләкин карасаң, ул әле бүгенге көндә үзенең теге тормыш тәҗрибәсе дә юк. Бер мисал, мәчеттә имам өйрәтә гаилә тормышы турында, үзе өйләнмәгән. Шундый бер мисал. Аннары милилеккә калганда тагын бер менә нәрсә әйтәсем килә. Безнең радиода дини җырлар төрле телләрдә бар, һәм тапшыруларыбыз татар телендә, ике телдә, безнең рус телендә барыла. Һәм гомумән хозур нәшриятында безнең ике телдә китаплар бастырыла, гарәпчәдә китаплар бастырыла. Әмма ләкин менә милли безнең туган телебездә, татар телендә булган дини җырларыбыз юк дәрәҗәдә. Безнең менә бүгенге көндә радиога куеп, мөнәҗәтләр анда бәйетләр куярга менә түрк телендә, гарәп телендә булган нашидларны белән чагыштырганда юк дәрәҗәдә. Бу нәрсәне күрсәтә, димәк, эш имамнарда гына түгел, димәк, эш безнең мәдәниятебездә, халкыбызда, әгәр дә татар халкы үзенең дине турында җырламый икән, Пәйгамбәрбез Аллаһ турында җырламый икән, димәк, бу чир безнең бөтен милләтебезгә. Моңсыз шлягерлар милләттән биздергәнен борчылып, шуңа инде хәзер Тәртип FM дигән искәрәк җырлар бирә торган классик репертуарлы радиода бар. Анда да процесслар бар, әлбәттә. Менә әгәр дә сезнең мөмкинлек булса, шушы форум алдыннан чыгыш ясасагыз яки анда нәрсә әйтергә теләр идегез? Һәм без кемгә мөрәҗәгать итик? Менә без киңәшеп утырабыз бит. Президенткамы? Имамнаргамы? Башка дин әһелләренәме? Әллә мәхәлләдәге гади мөселманнаргамы? Кемгә безнең дәгъвәләребез һәм аудиториябыз, менә безнең бу тапшырубыз, һәм әле иштән мөгаен башка да берәр утырып сөйләшергә кирәк булыр. Кем безнең алда җавап биреп, безнең өметләребезне аклаучы яки акламаучы буларак кемне күз алдына китерик? Шул соңгы шушы мәсьәлә белән аңлашыйк та, аннан хәзергә тәмамларбыз. Әфәндем, менә монда сез куйган мәсьәлә буенча гына караганда, менә Рөстәм кадәр бик матур итеп әйтеп китте. Шуннан да Казан нурында йөрүчеләр бик күп. Җәмгыгә да, әйбергә дә. Әмма ләкин шуның белән бергә һәрбер мәчеткә дә нәкъ шул вазгыять килә дигән нәрсәне дә ышану булмаска мөмкин. Чөнки менә Рөстәм хәзрәтлек эшләгән Кол Шәриф мәчетендә без күрәбез моның 3 ел элек нәрсә булган, күпме халык зөргәнлеген. Һәм хәзер күпме Ничек мин соңгы вакытта барган Кол Шәрифтә ничек? Барып карагыз, үзегез шаңаларсыз. Шуңа күрә мин нәрсә дип әйтәм, күп очракта имамнан тора бөтенесе дә. Һәм дә менә авылларда саклау буенча килгәндә, авылларда бүген кемнәр имам булып торалар. Һәм кемнәр имам булып эшли, безнең 1500 мәчетебез бар дип әйтәбез. Әмма ләкин ни кызганыч, шуларның яртыга якыны, хәтта гаит намазларында да ачылмаганлыгын без шулай ук белеп торабыз. Ул бик куркыныч сан, чөнки без мәчетләрне бер модага әйләнгән халәттә бик күп итеп салдык, бик күп итеп алар эшләделәр. Әмма ләкин шушы ук мәчетләрнең буш торулары, аларның инде хәтта кайберләренең җимерелә башлаулары, түбәләреннән сулар үтүләре, шушы ук авылга ул мәчетнең кирәк булмаганлыгы, менә бу бик куркыныч әйбер. Бәлкем аның булып тору һәм дә күпмәдән соң халык бәлкем аңа килеп җитәр, ул мәчетләргә җирүчеләр барлыкка килер. Бик шикләнәм кызганычка каршы аның шулай булачагына. Әмма ләкин ни генә булганда да менә безнең шушы имамнарыбыздан бик күп хәзер вазгыять тора. Имам үзенең артыннан кешене тартып бара ала икән, шул ук мәхәллә системасын булдыра алабыз икән. Авыл тулай мәхәллә булып яши. Шул ук Чувашия мисалында без аны күрәбез, Ульяновск өлкәсендә, Түбән Новгородта күрәбез без ул мисалларны. Әмма ләкин безнең Татарстаныбызга ул әле кирип җитә алмый, моңа хәтле. Һәм менә безнең шәһәр мәхәлләсе турында да сөйләгәндә дә, шушы мәчет кырыенда әйтик халык җыйналышып, шушы әйтик үзенең мәсьәләләрен куеп, шушыларны хәл итү буенча нәрсәдер хәл итәргә тели икән, хәл итә ала икән, димәк ул мәхәллә бар дигән сүз. Менә мин тагын бер мисалны китерәм. Шул ук Бакчасарай районындагы бер бистә, Кырым татарлар ясаган бистә, хөкүмәт әгъзалары шул имамны эшеннән алырга уйлап карар кабул иткәннән соң, мәхәллә халкы җыйнаулашып, имамны үз урыннарында калдырып, бер кешене тидермичә,
әлегә хәтле шуны тоталар. Ул кешегә басым бара, әмма ләкин аны тоталар. Анда бар ул система эшли. Ә безгә ул әлегә хәтле килеп җитә алмады. Кызганычка каршы, бәлкем менә шушы форумда ул мәсьәләләрне кискен иттереп әйтергә кирәктер. Чөнки бу мәсьәләләр буенча авыртуыбыз бар, милләттә ул чир бар. Ә инде без аны һаман да теге ничектер басарга тырышып, җимарга тырышып, билгеле андый вазгыять булды безнең. Һәм аның нәрсәдән беткәнен үзебез дә күрдек. Кызганычка каршы бик кызганыч вакыйгалар булды. Үзебезнең Татарстаныбызның гизешендә бик ямьсез вакыйгалар булды. Шуңа күрә ул авыртулар бар икән, аларны инде әйтергә кирәк. Менә Айназ әйтеп узды. Чыннан да кайбер имамнарыбыз үзләренең шәхси мәнфәгатьләрен инде рухи мәнфәгатьләрдән күпкә өстенрәк куя башладылар. Һәм халыкның да мәчеттән читләшүенең бер сәбәбе шуннан килеп тора. Әйтик, имам мәчеттә 2 сәгать булып, үзенең иң кыйбатлы эксклюзив машинасына утырып, үзенең 3 катлы бинасына өенә кайтып, җавапларга кайтып китте. Ә кеше көне буе әйбердән эшли һәм дә үзенең 100 сумлык сәдакасын әле үзенә авыр булып та бирә мәчеткә алып барып, ул бербер уйларга мәҗбүр. Ничек инде бу булай, тормыш нишәп булай бара дигән әйбердән. Шуңа күрә уйласы әйберләр күп. Менә шушы форум кысаларында да шушыларны курыкмыйча әйтеп атырган һәм дә чыннан да уртага салып сөйләшә торган мәсьәлә булыр дип мин уйлыйм. Тәкъдимлегез бармы? Мин Форум алдыннан. әлбәттә мөрәҗәгать итерлек булса, сезнең яктан яңгыраган сорау менә кемгә мөрәҗәгать итәргә дип. Җәмгыять җитәкчеләренәме, шәһәр җитәкчеләренәме, халыккамы, яисә рухи кешеләргә дип әйтик инде, рухи хезмәттә баручы хезмәткәрләргә. Мин менә Ринат әфәндинең сүзләренә кушылып әйтәсем килә, иң беренче мин үзем шәхсән мөрәҗәгать итәр идем дин әһелләренә. Шул җөмләдән үземә дә. Әхлак мәсьәләсе, әдәп мәсьәләсе дин әһелләрендә. Яңгырап китте бит әле генә шундый бер сүз. Кайбер чакта без дин әһелләре үзебез халыкны читләштерәбез диннән. Шакират Пәйгамбәрбез Мухаммад алейһиссәлам әйткән булган яссиру ва ла тугассиру дигән. Җиңеләйтегез, динегезне авырайтмагыз. Бәшширу ва ла тунафиру. Кешеләрне шатландырыгыз, сөендерегез. Кешеләрне нәфрәтләндермәгез диннән. Менә бу әхлак, әдәп мәсьәләсе бу динебезнең асылы. Сүздә юк, без әйтәбез, намазда ул фарыз, уразада фарыз, зәкятны чыгару фарыз, хаҗга бару фарыз. Сүздә юк. Ләкин менә безнең татар халкыбызның дин әһелләренең китапларын алсак, мин дә әйтмим Пәйгамбәрбез алейһиссәлам сүзләрен дип, сөннәтен алса, хәдисләрен, аның тырышлыгын сахабаларга карата. Хәтта менә безнең дин әһелләренең Мәрҗани хәзрәтләре, Ризаетдин Фәхретдин хәзрәтләре, Баруди хәзрәтләре әйтеп киткәнчә, безгә бәхетләкте біз күреп калган Абдулла хәзрәт Саматовның хезмәткәрләре, вагазлары, Әхмәд Зәки хәзрәтнең, Габдул Хәбир хәзрәтнең вагазлары. Менә аларның менә бөтен вагазлары ярый инде, менә тормышлары, яшәүләре үрнәк иде. Менә карыйбыз, чыннан да bu forumni o'tkazishga kerak ekan. Менә күпме мәсьәләләр бик мөһим калкып чыга. Без аларны бу дөнья студиясендә дә тикшеребез, секцияләрдә дә, форум вакытында да тикшеребез. Димәк, бу уйлап чыгарган әйбер түгел. Мөгаен бу практик мәсьәләләргә күчәр алдыннан киңәшеп тә бетәсе бар. Ләкин буш сүз генә булып калмас иде. Формализм өчен генә булмасын иде. Менә шундый без журналистлар синең белән инде киң җәмәгатьчелеккә дә, мөселманнарга да буш җиткерергә дигән миндә үзендә шундый тәэсир калды. Сезгә бу әңгәмәдә катнашуыгыз өчен рәхмәт. Безнең әңгәмәбездә Бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Ринат Вәлиуллин, мөфтият карамагындагы Азан радиосы журналисты Айназ Мөхәммәтҗанов һәм Казан Нуры мәчетенең имам хатибы Рөстәм Зинуров катнашты.